Хәзер сезнең игътибарыгызга гөнаһларны күрсәтүче көзгө дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Мисыр куллыгыннан чыгарган халкына Аллаһы Тәгалә кануннар бирә. Канун ирекле ихтиярга һәм гамәлләргә куелган шик. Канун Аллаһа каршында нинди эшләр яраулы, ниндиләре гөнаһ икәнен күрсәтә. Алла кешеләргә миңа яраулы булырга һәм минем белән күк патшалыгында яшәргә теләсәгез, мин кушканнарны төп-төгәл итеп үтәгез ди. Синай тауында Аллаһы иң башта Мусага 2 ясы таш тактага язылган 10 әмерен бирә. Менә алар. Беренче әмер: мин Раббы Аллаң синең. Минем йөзем алдында синең башка аллаларың булмасын. Икенче әмер: үзеңә бер нинди путсын, күктәге, җирдәге һәм җир астындагы, судагы әйберләрнең сурәтен ясама. Аларга табынма һәм хезмәт итмә. Өченче әмер: Аллаһының исемен кирәкмәскә әйтмә, чөнки аның исемен кирәкмәскә әйтүчеләрне Аллаһы җәзасыз калдырмый. Дүртенче әмер: шимбә көнне онытма. Изге ит аны. 6 көн төрле эшләреңне эшлә. 7нче көн Раббы Аллаңа. Бишенче әмер: үзеңә яхшы булсын һәм җирдә Алла биргән гомерең озын булсын өчен ата-анаңны ихтирам ит. 6нчы әмер: кеше үтермә. 7нче әмер: зина кылма. 8нче әмер: урлашма. 9нчы әмер: үзеңнең якының турында ялган сүз сөйләмә. 10нчы әмер: кеше хатынына кызыкма. Кеше өенә, кырларына, ир яки хатын-кыз кулына, үгезенә яки ишәгенә, гомумән кеше малына кызыкма. Бу 10 әмердән башка Аллаһы Исраил халкына тагын бик күп кануннар бирә. Алар турында Мусаның 5 китабында җентекләп язылган. Кануннар кешеләр тормышының төрле якларын яктырталар. Әхлак кануннары, йолалар үтәү турындагы кануннар һәм гражданлык кануннары. Нинди генә кануннар юк. Менә мәсәлән кайберләре. Кыллар турында кануннар, Кешегә ясалган яра җәрәхәтләр турында кануннар, урлашу турында кануннар, туллар һәм ятимнәр турында кануннар, бурычка бирү турында кануннар, яллап эшләтү һәм килмешәкләр турында кануннар, руханилар һәм аларның гаиләләре турында кануннар, һәм башка бик күп төрле кануннар бирелгән кешеләргә. Миңа яраулы булу өчен сез бу кануннарны тулысынча үтәргә тиешсез ди Ходай. Чөнки Аллаһының гаделлеге шуны таләп итә. Ул үз янына камил булмаган бер генә затны да кабул итә алмый. Чөнки Аллаһы изгелек, ул гунах белән бер кайчанда бергә була алмый. Ничек уйлыйсыз? Кеше канун кушканнарын барысында тулысынча һәм һәр вакыт үтәп, бер кайчанда ялгышмый, бер кайчанда гынах эшләмий генә яши аламы? Намусыбыз каршында гадел булсак, тулысынча кануннарны бер генә кешедә үтәп бетерә һәм гынахсыз тормыш алып бара алмый, дип җавап бирергә тиешбез. Бу турыда Аллаһы белгәнме соң? Әлбәттә, шулай булгач, кешеләрнең бар тарафларны да тулысынча һәм төп-төгәл итеп үтәй алмасларын белә турып та, нигә соң Аллаһы аларга күтәрә алмаслык йөк бирә? Бу гаделсезлек түгелме соң? Күтәрә алардайны гына бирсә булмыймыни аңа? Изги язма әйтә: канун таләпләрен үтәп һичбер кеше котыла алмас. Кешеләр канун таләпләрен үтәп котыла алмагач, ни өчен биргәнсең Аллаһы канунны? Канун ул кешеләрнең гынахларын күрсәтүче көзгө. Канун рентген нурлары кебек кешенең эшен яктырта. Аңа карап, кеше үз йөрәгенең нинди пычрак, гынахларга каткан һәм Аллаһыга яраусыз икәнен күрсен өчен Аллаһы бәндәләргә канун биргән.
Канун таләпләрен кешеләр бер ничектә үтәп бетерә һәм Аллаһы каршында саф һәм изге була алмаганнарын аңласыннар. Ходай, без сиңа яраксыз, күпме генә тырышсак та, барыбер йөрәгебездәге шакшылыкны юып бетерә алмыйбыз. Зинһар, безне үзең чистарт, мәрхәмәтеңне бир безгә дип, Аллаһыга мөрәҗәгать итсеннәр өчен бирә безгә Ходай үзенең кануннарын. Кануннарны никадәр генә тырышып үтәсә дә, кеше барбер үзенең гөнаһлы һәм үлемгә, мәңгелек тамукка дучар икән аңлап, Худайның мәрхәмәтен кабул итәргә әзер булсын өчен биргән Раббы бу таләпләрне. Чөнки Алла мәрхәмәтенә, үз көченә, савапларына, канун таләпләрен үтәүенә таянучы түгел, тамукка таба юл тотуын аңлаучы кеше генә мохтаҗ. Үзенең рухы үле икәнлеген һәм бу котышкыч хәлдән аны бары Аллаһы гына коткара алачагын аңлаган кеше генә Раббының мәрхәмәтен кабул итәргә әзер. Моны түбәндәге мисал аша чагыштырырга була. Бер кеше елга аша yüзеп чыгарга уйлый, ләкин арый һәм су чыңгылына эләгә. Ярдан бер төркем кеше аны күреп торалар. Араларында бер көчле кеше, иң оста yüзүче дә була. Аңардан башка бу батучыны беркем дә коткара алмаячагын кешеләр аңлап торалар. Шуңа күрә ярдагы кешеләр теге оста yüзүченең бәләгә юлыккан кешегә тизрәк ярдәм итүен сорыйлар. Ләкин ул аларны тыңламый. Суга батучының соңгы көчен дә югалтканын тыныч кына карап тора ул. Ниһаять, суга батучының бер көче дә калмый. Шул чакта гына оста yüзүче суга сикерә һәм батучыны тартып чыгара. Ярдагы кешеләр аны шул кадәр озак көтеп торуы, башта ук аны коткармавы өчен гаеплиләр. Ул булай дип җавап бирә: "Әгәр аның әз генә булса да әле үз көче калса, ул миңа үзен коткарырга рөхсәт итмәс иде. Үзен коткарырга аның бер тамчы көче дә, ышанычы да калмаганнан соң гына мин аңа ярдәмгә килә алдым." Аллаһы да нәкъ шулай. Без үзебезне коткара алмаячагыбызны аңлаганнан соң гына Худайның мәрхәмәтенә өметләнә башлыйбыз. Шул чакта гына Аллаһы безне коткара ала. Кануннар кешенең гөнаһларын күрсәтәләр, әмма аларны юа алмыйлар. Көзге кешенең пычрак битен, кыяфәтен күрсәтә, әмма ул кешегә һич тарынырга берничек тә ярдәм итә алмый. Ул бу эшне эшләми. Канун кешене изге тормыш белән дә яшәтә алмый. Бу аның бурычы түгел. Канунның максаты кешеләрнең гөнаһларын юу түгел, аларны күрсәтү генә. Кеше никадәр генә кануннарны үтәп яшәргә тырышмасын, берәр канун барбер аның пычраклыгын күрсәтәчәк. Изге язма әйтә, кем дә кем бүтән канунны тотып та, нинди дә булса берәр нәрсәдә гөнаһ эшләсә, бөтенесендә гаепле була. Канунны шилбырдагы усал эт белән чагыштырырга була. Әйтик, бер усал эт шилбырда утыра. Шул тимер шилбырның бер буыны сынык. Курыкма, шилбырда бит 10 буын, шуның бер генә буыны сынык, калган 9 ныклы аның, диләр сезгә. Башка юл барын белә торып та, кешегә ташланып үзгәләячәк эт яныннан үтәргә сез риза булыр идегезме? Әйе, шилбыр бар буыннары да ныклы булганда гына ышанычлы. Әгәр аның бер генә буыны сынык булса да, шилбыр инде яраусыз, ул бөтенләй юк кебек. Кануннарны үтәүдә шуның кебек үк. Аларның бары берсен генә булса да, бары бер мәртәбә генә бозу, кануннарны бөтенләй үтәмәү белән бер. Канун яхшы нәрсә. Ул гөнаһларны күрсәтә, әмма ул шулай ук кешене хөкем дә итә. Һәрбер эшләнгән гөнаһ өчен син мәңгелек тамукка лаек, син үләргә тиеш, ди. Канун кешене акламый да, пакландырмый да, киресенчә, Алла каршында ул аның бар җинаятларын күрсәтә. Канун таләпләрен үтәмәү шулай ук кеше өстенә Аллаһының ләгънәтләрен яудыра. Ялган Аллага табынучы
ләгънәт ителгән. Гаепсезне үтерү өчен акча алучы ләгънәт ителгән. Күршесенең изанын бозучы ләгънәт ителгән. Атасын һәм анасын ихтирам итмәүче ләгънәт ителгән. Хайван белән җинси мөнәсәбәткә керүче ләгънәт ителгән. Килмешәкләрне, тулларны, ятимнәрне кыерсытучы ләгънәт ителгән. Бу канунны хупламаучы һәм аны үтәмәүче ләгънәт ителгән. Әйе, канун үзенең таләпләрен үтәмәүче һәркемне ләгънәтли. Нинди коточкыч безнең хәлебез. Канун көзгесенә күз салучы кеше шунда ук үзенең нинди икән күреп читкә борыла. Тик күпләрнең ул көзгегә бер кайчанда күз салганнары да юк, чөнки алар булай да бик яхшы кешеләр. Дөресен әйткәндә, күпчелек кешеләр өчен бу көзгенең кирәге юк. Кем үзенең җинаятларын күрергә, җитмәсә аларны танырга теләсен инде. Канун көзгесенә якын килеп, үз йөрәген җентекләп тикшерүче һәркем анда рак, спид авыруларыннан да яманрак, тәнне генә түгел, җанны да үтерүче шир күрәчәк. Бу коточкыч ширдән Худайдан башка безне кем коткара алсын? Гүнах кыллыгыннан, канун ләгънәтеннән, рухны үтерүче яман ширдән безне бары Аллаһы Тәгалә үзе генә коткара ала. Билгеләнгән вакыт килеп җиткәч, Алла канун астында булганнарны йолып алу өчен җиргә изге зат җибәрә. Алла сүзе әйтә: Мәсих безнең урынга ләгънәт булып, безне канун ләгънәтеннән йолып алды. Йолып алынганнан соң иман итүче белән канун түгел, ә Гайса идара итә. Ул үзенә иман итүчеләргә изге рухы аша Аллаһыны һәм кешеләрне яратучы яңа йөрәк бирә. Ул кешене үзенә яраулы яңа җанга әверелдерә. Андый җанның йөрәгенә әмерләремне үзем язам, ди Аллаһы. Акланган кеше канун таләпләрен котылу өчен түгел, ә үзен юлып алучыга шиксез рәхмәтле булганга күрә үтәргә тырыша. Изге эшләр эшләү котылу өчен куелган шарт түгел, ә аның җимеше. Аллаһының Гайса биргән мәрхәмәтен алып котылган яңа җан Худайның кануннарын ярата, аның юлларыннан йөри һәм Раббыны ихлас күңеленнән Давыд кебек данлый. Худай кануны белән йөрүчеләр бәхетле, аның ачышларын саклаучылар, аны шын күңелдән эзләүчеләр бәхетле.